Кояшлык паркын төзекләндерү буенча эш бүленеше оешма предприятиеларга җиткерелде. Нәтиҗәдә Пирсия салды, пляжның сул як зонасы төзекләндерелде, чүпләр җыештырылды. Төзекләндерү буяу эшләре әле дә дәвам итә. Җирлегебездә төзекләндерү буенча бик күләмле эшләр алып барыла. Язгы ташу чорында кергән су бик күп зыян китерде. Ләкин инде аңа да карамастан, менә барлык районыбызның оешма предприятиелары бердәм булып, бергә чыгып, менә шушы кимчелекләрне ясап барабыз, эшләп барабыз. Барлык безнең набережныйга 17 оешма, мәгариф өлкәсе, мәдәният, спорт өлкәләре чыкты. Бөтенесе бергәләшеп, шушы набережныйны моторлап чистарту һәм инде әлбәттә Сабантуйга әзерлек эшләре булып барабыз. Зыян килгән урыннар безнең променад дип атала инде безнең агач тактаның 100 метрдан артык җәрәхәтләнгән. Шул алыштырасы булды безнең 70 метрын. Шул һәм сүтелде безнең 50 метрдан артык. Районның оешма предприятиелары Кечебеле Акбуенда төзекләндерү эшләре һаман башкарыла. Мәктәпләр, политехника техникумы, спорт һәм яшьләр беләшү бүлегенә караган оешмалар, ветеринария берләшмәсе масштаблы эшкә зур өлеш кертте. Төзекләндерү эшләрендә бездә актив катнашабыз. Менә Мөслим больницасы белән төштек әле. Шушы перилаларны биярга төштек. Безнең халкыбыз сакларга өйрәнсен булган нигъмәтебезне. Bütün халык белән тырышып, су буйларын моторлап, чистартып, шундый оҗмах кочагын ясадык bütün халык белән. Һәм хәзер менә күренә шундый күңелсез күренешләр, су буйларында чүпләр кала, ушак ягып китәләр һәм анда үлән яңадан үсми, кара ала кыра булып кала. Мөслим сәнгать мәктәбе коллективы безнең инде елда шушы өмәләрдә актив катнаша. Үзебезнең матур табигатыбыз, Мөслимбез бик матур, менә шу матурлыкны саклап, тирә-юнебезне инде һәр вакыт чиста тотсак, бәйрәмнәребез матур үтсен. Кайткан кунакларга мактанырлык су буе әрәмәлекләребез бар. Тик ямь-яшел чирәм өстендә учак ягып, ит кыздырып утырулар да юк түгел. Адым саен учак изе. Ул урыннар ямьсез булып калачак. Кеше хезмәтен күрә һәм хөрмәт итәргә өйрәник. Вакыт үтү белән конструкциялар искерә, таушала, ел саен ремонт башкарылып, конструкцияләрнең төзеклеге тикшерелеп торса, алар озаграк хезмәт итәр иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.